Сәлем дуслар. Мин Алия Мөбәрәкова, сезне яшьлек тавышы дип исемләнгән тапшыруда сәламләргә бик шатмын. Матур клиплар карап, шәп җырлар тыңлап, әлеге сәгатьне бергә үткәрик. Без башлыйбыз. TMTV каналы һәр вакыт сезнең кәефләрне югары ноктада тотырга тырыша. Төрле тапшырулар, шәп хит-парадларны чыгарып кына тора. Менә шундый хит-парадларның берсен бүген Эдуарда Махдиев ачып җибәрә. Каршы алыгыз. Yaz bulab erittin, sen menen astıla, suluşta tirittin. Жылы сусаған, yüreğim tilirdi, işlettin ikensin, yoklağım gülme. Astıla suluşan, astıla tanımda, astıla yazarım, nazlıda, жылыda, astıla canıma, doğama, dulğana, ömürlük yazım bu, nazım bu bulğana. Aşıldım bürüdey, qaradım ımsıtıp, көңілім күлләрін, әйләндім құш болып, сихірлі сулышың, өзгәртті дөньясын, bu сихри сулышны, шет ярлар тоймасын. Назлы сулышың, назлы тыныңда, назлы язарым, назлыда, жылыда, назлы жаныма, doğама, dulğana, ömürlük yazım bu, nazım bu bulğana. Yazarның сулышы, наз белән төрелгән, чәчкәгә әйләндем, мин гади бердән. Әйтерсең язлардан, серлелек кагылды, җанымнан хисләрем, моң булып агылды. Назлы сулышың, назлы тыныңда, назлы язарым, назлыда, жылыда, назлым жаныма, каныма тулғана, ömürlük yazım bu, nazım bu bulğana, ömürlük yazım bu, nazım bu bulğana. Чираттагы баскычка күз төшерер вакыт җитте. Анда бу атнада егет кеше урнашты. Аның клиплары TMTV каналында инде шактый вакыт әйләнә, чөнки ул егет җырлар иҗат итеп, клипларга төшергә ярата. Каршы алыгыз үзенең чираттагы клипы белән Валерий Назаров.
Шундай булса, кирилеп те атыр яным юк. Балачакны үлеп сагынсам да, кире кайтыр гына әмәл юк. Балачакны үлеп сагынсам да, кире кайтыр гына әмәл юк. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Тормыш юлын байкап кына киләм, мин бу җирдә бары узармын. Күңелкәем ярасыннан беләм, матур сүздән кара уямам. Күңелкәем ярасыннан беләм, матур сүздән кара уямам. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Үскән генә җиркәемнең кадерләрен генә мин беләм. Сагыш туманында адашканда, балачагым сиңа мин киләм. Сагыш туманында адашканда, балачагым сиңа мин киләм. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда китмей торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Балалар каникулда вакытта алар да телевизор карамыйча калмыйлар. Шуңа күрә әлеге урында безнең нәни караучыларыбызга да кайнар сәлам юллыйм. Татар телендә рәхәтләнеп сөйләшик, үзебезнең җырларыбызга кушылып җырлыйк. Каршы алыгыз, алга таба Эльвир Габдуллин. Ошып, мен тағы бір көз жетті бет, әлі ялтып қайтабыз біз біткештен алды. Ненде yol yurtu indi ol? Oğulda ışık yakınıydı. Yara, olursa balıkқа кетtim. Çaklarda unutabız hislerini, ikimiz iki uçmakta uzdırabız kişilerini. Şunday motor aylı kişiler birge yıldız sanarlık, yurtta olmasın ömürler yüylerde yanarlar.
сыман. Шундый матур айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык. Юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шундый матур айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык. Юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Сөю кадерен белеп яшик, узмасын ялгыз кичләр. Булсын бары араларда сөюле айнар киселәр. Шундый матур айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык. Юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шундый матур айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык. Юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Минем кебек телефонда еш утырасыз икән, димәк сезгә TMTV каналының барлык социаль челтәрләренә дә язылырга кирәк. Экрандагы QR-кодка камерагызны юнәлтәсез дә һәм безнең барлык булган сәхифәләребезгә эләгәсез. Һәм иң мөһиме, язылырга да онытмагыз. Мин инде күптән язылган. Алга таба Лилия Мазитова. Соңғы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк. Дәртләндереп йөрәгемне син һаман да торасың. Бер көн белми хәлләремне,
гүл тулы бакты. Атлый торгач 4-нче урында күренә башлады. Бу атнада Радик Галиев урнашты. Радик безнең хит-парадта артык узак булмаса да, TMTV каналын караучыларны үзенә каратып белгерде инде. Узак сөйләшеп тормыйм, каршы алыгыз Радик Галиев. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Яшигәлле дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Сез булмык һәм сезләргә сәлам бирик дусларга. Хәерле юл теләп калыйк күзен киткән кошларга. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Яшигәлле дөнья матур, дуслык кадерен белеп, дус туганга саулык теләп, бергә елмаеп көлеп. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Өченче урынга җиткәч, йөрәкләрем дөп тибә башлый. Бик тиздән җиңүчегә дә сүз тапшырасы булачак. Әлегә 3нче урынны яулаган егетне каршы алыйк. Сезнең алдыгызда Илнур Юламанов. Чынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызлалардан кайда
Майда кышлағанның Көрсетті мен хәзір алырға Unutma da, sıvıtma da İki yürek arasın Жаннардағы сағышlarını Бәхет нұрлы қапыласын Уфта дейме, юфта дейме Язмыштан ұзалмасын Тілесәң, тілемесәң де Мені ұныталмасын Yalanmayım da aşıl yürütmeyim Güçlü bulup kalım hazır miyim Жерім білән ойнар кесім Таулар жемірге әзір мен Unutma da, sıvıtma da İki yürek araсын Жаннардағы сағышlarını Бәхет нұрлы қапыласын Уфта дейме, юфта дейме Язмыштан ұзалмасын Тілесәң, тілемесәң де Мені ұныталмасын Тілесәң, тілемесәң де Мені ұныталмасын Мені ұныталмасын Көмеш медальләр бу атнада матур гаиләгә күчә. Алар бөтен җирдә бергә. Өйдә, ялда, эштә, сәхнәдә. Менә бит бу мәхәббәт ичмасам. Каршы алыгыз Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар. Бәхетіме күзләр тимәсін Җилләр ишетерләр айлы төндә Мин яратам сине димәсин Мин бәхетле әйтергә дә куркам Бәхетіме күзләр Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен Син минеке минем бәхетемсин Бәхетемә күзләр тимәсен Җилләр ишетерләр айлы төндә Мин яратам сине димәсин Мин бәхетле әйтергә дә куркам Бәхетемә күзләр тимәсен
караган клипларга тагын бер кат күз төшереп алыйк әле. Сау бул бала чагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Шундый матур, айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты, дөнья ул минем йөрәгемне хисләрем тулып акты. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Unutma da, sıvıtma da, iki yürek arasın. Canlardağı sağışlarını bәхет nurlu kaplasın. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Бу атнаның җиңүчесен дә әйтер вакыт килеп җитте. Аның клибы бу атнада иң шәбе, иң матуры дип сайладылар. Яшьлек тавышы тапшыруның җиңүчесе Илдар Идиатуллин. Илдарга бары тик уңышлар телибез һәм аның клибын бергәләп карыйбыз. Ике йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Мин Алия Мөбәрәкова сезнең белән әлеге мизгелдә саубуллашам. Сез TMTV каналында яшьлек тавышы тапшыруын карадыгыз. Киләсе атнада күрешербез. Әлеге каналны күчермәгез. Сау булыгыз.